Менә шушы зәңгәр бина теге ягыннан бер китеп барганда видеога төшерим дигән, мен әйтәм, ярый, менә хәзер баргач бәлки төшермен, онытмасам. Анда Татарстан 100 еллыгына багышланган шатлыклы вакыйга инде. Татарстан 100 ел элек оешкан, иткән. Башта безнең татар нәрсә дип әйтәләр инде, безне хәзер әйтәсе килә. Зыяллар, ягъни интеллигенция бик шатланган инде. Үзенә калса бу, менә башта Идел Урал дип йөргәннәр, инде аларга Мәскәүме, Питерме, Мәскәүме вакытта риза булган. Әмма бер вакыт узгач, сугыш башлангач, инде алар теге планнары тормышка ашмаган, чөнки сугыш нас инде Мәскәүдәме, Питердәме теге инде кайда елләйне булган инде ул вакытта. Үзгәргән инде аларның карашлары. Вот башта ул мин беләм, 19 елны мәсәлән Башкортстан аларның автономиясе оешкан шунасын 20 елны май айындамы Татарстанның автономиясе оешкан инде. Анда араларында бер җир калган әйтмим иде, теге сәяси мәсьәләләргә кагылмыйм, чөнки төрле караучылар бар, төрле фикердә, алар кемгәдер ошамас. Шуны әйтәсе килә. Шатланганнар инде үзенә калса. Башта хатта мин укыдым, тарихи нәрсә инде материалларны дисәң була инде, тарихи материалларны. Ленинда карар буенча Татарстанда имешни ике теллек керткәннәр анда вакытында, шулай дип тагы нәрсә. Минемчә ул уйнаган булган, без аларга ышанып, менә башта үзебез дә ышанып йөргән идек. Соңыннан ул мин шундый фикер килде, ул әйтәм, уйнадылар инде шулай халык белән. Чөнки алар башта бит гербны беләсез, Ленинга тәкъдим иткәннәр җир шары, анда имешни теге кылычмы, меч, тагы нәрсә имеш. Ленинны имеш сызып ташлаган. Башта ул шундый фикер булган, бөтен дөньяны без менә шул хәзер таркатабыз да, һәммәсен капитализм бетерәбез, эшче сыйныф, ягъни рабочий класс җитәкче була. Инде бу уйлаган инде Мәскәүме, Питерме, без бөтен дөньяны басып алабыз дип, шулай дип, весь мир России, мы разрушим до основания, затем дип. Тормышка ашмаган инде, ашмаган. Алар уйлаганнар сугыштан соң, мәсәлән, һәркайсы, сугыш башланганда да имеш рабочий класс безгә шул ияләнгән иде. Бу сочетание менә эшче сыйныф дисәң, сез шул аңламасын, нитәсез. Әйтәсе килә, алар уйлаган менә сугыш башлангач 14 елны. Аларның имеш шул эшче сыйныф, рабочий класс, алар шул җитәкчеләрне капиталистларга каршы чыгырлар, без менә бер булырбыз, шулай хыялланып йөргәннәр инде алар башта. Хатта ул һәркайсы алар эшчеләр үз халкы, үз җире турында торганнар, уйлаганнар башта. Вот, шуны әйтәсе килә. Конституция кабул иткәннәр, бездә менә шундый уңай гына кирип була, безнең нигә союзга дип, анда чыгырга да дип язганнар имеш, шулай бүтән халыклар кирерләр дип, бүтән дәүләтләрдә мәсәлән, аларда бер мизгелдә аларга безгә кирер дип, шулай ике теллек шунага саклаганнар, күрсәткәннәр инде, урысча әйтмешчә иллюстрация менә, шул дәлилләп инде менә имеш, безне ике телдә халыкларның телен яңартабыз, саклыйбыз дип, шулай алдарга тырышканнар иде үзенә калса. Соңдан бит мәсәлә әйтәсе килә, Сталин чорында тотынганнар, телләрне бетергә, газетларны бетергә, әйтәсем килә, кабатлап инде менә. Студент чагымда бер урыс, рәхмәт анарга, әйтәсе инде менә дипломны яза аласың ди, курсовой яза аласың ди, менә ди Уралда, ушы Екатеринбургта, ягъни ул вакытта Свердловскиндә күпме заводларда эшләделәр татарлар, шуңа күрә алар өчен татар телендә газетлар чыкты. Бакыр инде Сабан һәм Чүкеч, Алмашка, Бакыр өчен көрәш, хатта төрле шайтас килә, ул күп газет чыккан. Соңдан инде әйттем бит инде, Мавр үзенең эшен эшләгәндә, Мавр китсә дә була ди. Шул шикелле ул Шекспирдамы әле теге безнең шул Мавр, хата әйтмәсәм. Вот, шуны инде вакытында инде Сталин уйлаганда инде, җитә, теге анекдот бар бит. Брежневти күрсәтәләр ди, алганда ди, теге нәрсә инде, кашларын алганда ди,
келіп алып салып де миық орнына қойғанда ябыштырып де пошутили и хватит дегенде Сталинға айланған де шул шекілі бұлар да имеш ойлаған енді Сталин пошутили и хватит жетерлік бұларға деп тілдеріне бітіре башлаганнар енді қысып газетлеріне яуып соғыш уақытында имеш керек болған шулта хатта Берлинда татар тілінде газет шыққан мәселен Мәскәүдә метростройда хатта татар тілінде шыққан соңыдан керек бит татар негаларны тілін бітірге керек енді яңа күрәш башлана Мәскәүдән енді тілін бітірге керек аларны жоқ енді нешек енді жоқ бітірге хатта мен ойлаған менә бу союздаш союзы енді біләм енді иттифак біздіңше союздаш республикалар җөмһүриятләрен мәсәлән аларда шартлары оңайрак мәйтәм аларга яхшы енді юк анда да менә соңыдан әйттеләр алар хатта мен әнә барадыр Урта Азияга тагы әйтсәм инде Киев аркылы Одессага мәсәлән тагы кайсы илләрдә булдым алар әйтәләр менә ул вакытта бездә телгә игътибарлык җитмәйди шуҗас килә ул бәлки ул хактыр сүзләре ул вакытта бүтән халык күп халыклар бик бурчыладыр алар мәсәлән менә минемчә газетләр ул вакытта урыс телендә тиражлар күбе минем хатта бергә укыган минем курста урыс малае такымнар шунда Таджикстанга Душанбега киттеләр җөмһүрият газетенә партия газетенә эшләргә анда тиражлар зур булгандыр соңдан инде карасагыз инде хайран калырсыз тиражлары кичкенә генә өлкә газеты мәсәлән Сагдийская правда дигән урыс телендә 2200 мәллә тираж ни барысы мин хатта Правда Үзбекстаны дигән мәле Ташкентская правда дигән газетне базарда бер ящикта җимешләр астыннан алдым да мин кызыксынам газет журналист буларак караган укыдым анда тиражы урыс телендә мәсәлән 2000 ни барысымы тиражы 2,5 меңме шайтас килә ул тиражлар төшеп китте хәзер инде чыкса бәлки алар үз телендә чыгадыр алай мин игътибар итмәдем кызганычка каршы менә барганда Таджикстанга урыс телендә битеп бара тиражлары ул вакытта хатта урыс телендә чөнки алар менә әйтәләр анда әйтәләр хатта җил менә җил туктатканны көтеп торсам фикерем югалыр дип куркам шахталарда эшләгәннәр анда бар теге күмер ала торган җирләр шәһәрләр анда татарлар күп украиннар күп урыста инде алар шул урыс телендә газет чыгарган татар телендә чыгарды дисеңме юк мәсәлән украин телендә чыктымы юк шусы урыс телендә алар әкрен-әкрен урыслашып китәләр инде анда киләсең алар хатта кайсылары белми дә туган телен шунасын бетә шулай безнең мескен халык шул кайсы вакытта Урта Азияга китте инде шунда яхшы тормыш эзләп нәтиҗәсендә инде нәрсә анда көтәдер алар анда да шул инде барыбер монда тик бездә шәһәрләрдә төзелеш бармыйдыр анда фатир тиз бирәләр хатта мин теге шахтерларның элекке шәһәрчеге булган 15 меңме шуроп дигән шуроп тузлы су имеш соңыдан инде эш бармый башлагач шахта ябылгач киткәннәр күбесе 1,5 меңме ни барсы кеше калган шунда әйтәсе килә татарларда булдым шунда берничә кеше калган аларның фатирын күрсәгез нинди планировка менә Чаллыда имеш мактаналар КамАЗ сүзгәндә монда планировка әшәке инде бигрәк тә тегендә шундый планировкасы моторлаганнар ул вакытта хатта шуны әйтәсем килә мәрхүм әйтәдер рөхшат булсын кешене тамак йөртә ди шуны әйтәсем килә теге тамакны туйдырабыз дип баралар анда туган теленә ирек булмаса да шартлар тудырмасалар да барыбер инде ни аларга уңайрак булган инде хезмәт хакын алганнар тагы нәрсә хатта шул теге Тургай өлкәсендә дә мин Казакстанда булдым анда 350 сумга хатта түлиләр менә мин Татарстанга Чаллыга килгәндә иң күбе 130 бер айны 180 алдым инде тырышканда шуны әйтәсе килә татар халкы барганда шул телен югалткан анага инде урысча әйтмеш в обмен инде биргәннәр шул менә ризыклар акча хезмәт хакын үстереп шулай әйтәсе килә менә шуңа күрә телебездән мәхрүм булып күбесе калган инде телләрен югалтып шул хәзер инде шундый бездә тора инде бурычлар телебезне кайтарырга ничек уңышлы барырмы икән әле сездән дә бәре тора инде игътибарыгыз өчен рәхмәт киләсе чыгарышны карас дип өметләнәмен.